Kızımız bizden Ruziye Şafiyevi isimli. Hazır ol, sizge özünün eytesi kirgen fikirlerini şeyler aşağı eytedirim. Rahim etsinler. Halen nişip avı, halne eyte taban, savım, ortam, jeyam, ortam, savım, mal karaltım ile. Tiriz tüger jirin, mangayımda tirin, düşken düşler kibik. Yurtlar kimin bara, birinci sınıfta bıyıl 2 bala. Halen nişik avı, arğana bulay. İleride gaz yana, abzar tulamalar. Televizor açsam, yana seriallar. Unutuldu kupten kitap okuganlar. İlenmegen boyda ot ural dolu. Kızlarının oyunda şehir kolay yolu. Halen nişik avı, türlü şoklar bula. Kışantınlık, Allah, jeyin, холuk tulan. Уңышлар өлгергәч, бuna һәр йорт саен туган томашалар, җыен бала чага, каладан кайтырга таба әмәл җыен. Төяп җибәрәбез итен, балын, майын, кайчак җитмәс баян. Хәлең ничек авыр, түгел зарланырлык, эс бөтен, тамак тук, дөрес акча бит юк. Этмәс ахры бездә крепостнойлык, түләү натурлата, ярый кыр басудан, иген пешән кайта. Кем ничек булдыра, шулай алып кайта. Тыкрак шатында әйтте сархуш түтәй, авыл кабыгы сау, эше аккан күкәй. Хәлең ничек авыл, әлхәмдүлиллаһ шөкер, Аллаһ иләшүче, талянар моңа. Онытылды дисәң, бәгъреңә тисәң, кичер мине дустым. Авыл дулай исән, суларга хәйдәр, сабантылар исән. Буласылар булган, кибәселәр кипкән, туган нигезләрдә көлләр әле беткән. Безнең күбебезне авыл кеше иткән.